Sadri Maqsudining Shit yorlari. Он 9-нчы гасырда рус кешесе татарларны вәхши, караңгы милләт итеп күзаллаган. Урам җыештыручы, извозчик, әйбер ташучы татарлар өчен иң яраклы эш. Кыскасы, түбәтәй кигән надан халык. Словом, невежественный народ в тюбетейках. Наступает 20 век, и Россия с удивлением обнаруживает татар. Менә 20-нчы гасыр килеп җитә һәм Россия урам себерүче түгел, хокук, азатлык, милләт кебек сүзләрне авыз тутырып әйтүче татарларны күрә. Россия думасында көтмәгәндә генә бөтен империяны тетрәтә торган татар пәйда була. Ул Садри Мақсуди, дума депутаты һәм Сорбоннаны бетергән кеше. Инглиз королевасы кулын үбәчәк һәм Ататүрекнең киңәшчесе булачак шәхес. Тынгысыз җан Садри. Садри Мақсуди родился в деревне Ташсу, нынешнего Высокогорска. Садри Мақсуди хәзерге Югары Ыслан районының Ташсу авылында туган. Иң элек авыл мәдрәсәсендә, соңыннан Казанда укый. Обучение в одном из казанских медресе. 19 лет от роду Садри Мақсуди пишет роман. 19 яшендә Садри Мақсуди роман яза. Аның исеме бүген оригиналь түгел, тормыш. Ләкин әлеге әсәрдә татар җәмгыятен борчый торган мәсьәләләр күтәрелә. 2 елдан соң Садри Мақсуди Ясная Поляныга бара, анда үзенең кумиры Лев Толстой белән очраша. Ул вакытта танылган язучы инде ялан аяк йөри һәм кунакларны бик сирәк кабул итә. Садри Мақсуди аңа ничек эләккән? Сер. Бәлки үҗәт хылкы үз ролен уйнагандыр. Бәлки бөек каләм иясе белемгә сусаган әлеге яшь татар егетен ошаткандыр. Париж. Менә ул аякларым астында. Бу Казанда, Мәскәүдә, Питерда түгел. Бу Париж. Әле мин яуламаган Париж. Шәһәргә Эйфель манарасыннан карап Садри Мақсуди әнә шулай уйлагандыр. Француз телен белмәгән, кесәсендә акчасы булмаган. Ләкин ул яшь, сәләтле һәм ул тормышка сусаган. Һәм тагын бер әйбер, ул үзен милләтенә бурычлы итеп хис иткән. Бөек милләте өчен күңеле сызлаган. Садри Мақсуди Париж университетына соңыннан Сорбоннага керә. Бер елдан ул французча әлеге телдә фәнни фантастик язарлык итеп белә. Сорбоннаны тәмамланганнан соң ул Казанга әйләнеп кайта. Күңелендә өр-яңа фикерләр. 1906 елда ул Иттифак фиркасыннан Думага тәкъдим ителә. Соңыннан 2нче дәүләт думасына депутат итеп сайлана. Ул вакытта анда 40-ка якын мөселман эшли. Кроме того, он был членом президиума Думы. Мақсуди Думаның президиум әгъзасы булып та хезмәт итә. 2нче дума таратылганнан соң ул 3нче думага сайлана, анда 1907 елдан алып 12нче елга кадәр хезмәт куя. В это время там обсуждался законопроект о начальной школе. Ул чорда Думада башлангыч мәктәпкә кагылышлы канун турында бәхәсләр бара. По этому закону для всех народов России Әлеге канун буенча башлангыч мәктәптә белем фәкать русча бирелергә тиеш була. Садри Мақсуди кискен рәвештә каршы чыга. Он говорит, что проблемы Ул проблемалар мөселманнар белән генә түгел, шулай ук фин, поляк, башка милләтләрдә дә туачак дип белдерә. Если ребенок не получит образование на родном Бала белемне туган телендә алмаса, ул аны онытачак. Башлангыч белемне алып та, аны туган телендә дәвам итмәсә, милләт үләчәк дип әйтә ул. получив его на родном языке, он не продолжит его, нация вымрет. Начало 20 века. Пора созидания и перемен. 20нче гасыр башы. Үзгәрешләр чоры. Уян татар дип яза бу елларда Тукай. Азатлык рухы көчле, иске тәртипләргә берәүнең дә әйләнеп кайтасы килми.
Очагами знания в те годы были знаменитые медресе Мухаммадия в Казани. Бу чорда белем учаклары Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәсе, Оренбургтагы Хөсәйния һәм Уфадагы Галия мәдрәсәләре. Татарның яңа буыны нәкъ биредә туа. Фикерли торган, милләтне ярата торган буын. Буларның барысы патша хөкүмәтенең ачуын чыгара башлый. Җәдитчелек ысулы белән укыткан мәдрәсәләрдә тентүләр башлана. Бөтен Россиягә дан тоткан Ижбуи мәдрәсәсен җимерәләр. Ул бүтән инде эшләмәячәк. Демократик җәмгыять шок хәлендә. Нәтиҗә бер генә: патша хөкүмәте үсә башлаган милли үзаңны бастырмакчы. Садри Максудиның Думадагы чыгышы 3 сәгатькә якын дәвам итә. Ул регламентка каршы һәм күпчелеккә каршы сөйли. Залдан кычкыралар: "Җитте, кит аннан!" Ә трибунада гаҗәеп көчле һәм батыр Садри Максуди. Мөселман, поляк һәм фин фракцияләре аның яклы. Акыл һәм гаделлек аның яклы. Садри Максудиның чыгышыннан: "Хөкүмәттә булган милләтнең милли сәясәте теге яки бу милләт вәкиленең проблемасын уйлап табуга бәйле булырга мөмкин. Үзен биек дип санаган милләт я яһүдләр проблемасын, я поляклар проблемасын уйлап чыгарып, үзен тагы да биек итеп күрсәтергә тырыша. Шуңа күрә әлеге милләт бүген бөтен көчен куеп, Россиядә мөселман проблемасын күтәреп чыкмакчы." Думадагы Садри Максудиның чыгышын кайбер рус газеталары рус дәүләтенә каршы булган чыгыш итеп бәяләячәк. Одно из самых значительных его выступлений касается Туркестана. Аның иң зур чыгышларының берсе Төркистанга бәйле. Что там якобы пустуют земли, продает эти Патша земли. хөкүмәте анда җирләр имештер буш тора дип, әлеге җирләрне рус крестьяннарына сата. Таким образом, русские селятся на территориях, Шул рәвешле руслар, кыргыз һәм казахларга тиешле җирләрдә яши башлый. По этому поводу он делает резкое выступление. Ә тегеләр җирсез кала. Әлеге мәсьәләгә карата ул фикерен кискен белдерә. Бу бит төрки, мөселман милләтләрне юкка чыгару дигән сүз дип әйтә ул, һәм моны туктатырга таләп итә. И призывает правительство отказаться от Әлеге халыклар үз җиренең хуҗасы булырга тиеш. Ни генә эшләмәгез, төрки һәм мөселман милләтләрен юкка чыгара алмаячаксыз. Без бар һәм без булачакбыз. Татар милләте һәм төрки халыклар Россия тарихында яшәячәк. этиопские мусульманские народы. Һәм без һәр вакытта Россия белән, рус милләте белән тату яшәячәкбез. Ләкин динебезне, телебезне, мәдәниятебезне, сәнгатебезне тыярга тырышмагыз да дип әйтә ул. Но не препятствуйте нам соблюдать свою религию, говорить на родном языке, свободно развивать свою культуру и искусство. 1917 год. 1917 ел. Февраль инкыйлабы. Россия өчен хәлиткеч чор. Татарская общественность. Татар җәмәгатьчелеге февраль инкыйлабын сөенеп каршы ала. Кешеләр фикер һәм өмет тулы. Кайнар һәм озын бәхәсләрдә илһамландыра торган хакыйкать туа. Татар Милли Республикасы турындагы хыял тиздән чынга ашачак. Станет реальностью. И в июне 17 года провозглашается 17 елның июнендә Эчке Россия һәм Себер төрки татарларының милли мәдәни мөхтәрияты игълан ителә. Көткән көн килеп җитә, 23 ноябрьдә Уфада приходит долгожданный день в Уфе 23 Күптән көтелгән көн килеп җитә. Уфада 23 ноябрьдә беренче милли мәҗлес ачыла. Почти 400 лет назад мы потеряли свою государственность. И вот Кереш сүзендә Садри Максуди әйтә: мы создали 400 ел элек диярлек без дәүләтчелегебезне югалттык. Һәм менә беренче тапкыр без янә дәүләтебезне төзедек. Мин мәҗлес утырышын ачык дип игълан итәм. Милләт мәҗлесе үзенең конституциясын кабул итә.
Аннары Меджлис принимает Конституцию, Садри Максуди говорит о создании на местах структур автономии. Мәҗлес конституцияны кабул итә. Садри Максуди урыннарда автономия структурасын төзү турында сөйли. Биредә үк Төрки татар мәдәни мөхтәриятының президенты сайлана. һәм шушында беренче мәртәбә Милли мәдәни мөхтәриятының рәисе, ягъни беренче Казан ханлыгы җимерелгәннән соң беренче тапкыр үзебезнең дәүләт төзелә. Аның беренче президенты Садри Максуди. Создается наше государство, и первым его президентом становится Садри Максуди. А кругом горят факелы, это сбор всех погибших частей. И люди, стрелявшие в наших отцов, строят планы на наших детей. Нас рожали под звуки маршей, нас пугали тюрьмой. Но хватит ползать на брюхе, мы уже возвратились домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничей, пора вернуть эту землю себе. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. Республика просуществует 4 месяца. Республика 4 ай яшәячәк. Большевиклар аны рөхсәт итми. Алар үз автономияләрен төзи, ләкин ул Совет губерниясе генә булачак. И татары, Һәм татарлар янә Россиянең аяныч язмышын рус милләте белән бергә уртаклашыр. лично сошлись жестокость и смирение. Новая власть приговаривает Садри Максудова к смерти. Яңа хөкүмәт Садри Максудине үлем җәзасына тарта. Ул Финляндиягә, соңыннан Франциягә китеп бара. 1923 елда ул Сорбонна профессоры була, тиздән аны үзенә Ататүрк чакыра. Садри Максуди аның киңәшчесе була һәм Төрек парламентына сайлана. Аның язмышы моннан ары Төркия белән бәйле. Үзенең яңа ватанына ул бөтен энергиясын, бөтен сәләтен багышлый. Ә без янә язмышның гаделсезлегенә шаһид булырбыз. Ни өчен соң әлеге бөек акыл иясе милләтенә хезмәт итә алмаган? Хәер, Садри Максудиның язмышы башкалар белән чагыштырганда шөкранә кылырлык. Ул бай, хөкүмәткә якын була, аның хезмәтләре үзе исән чагында ук бастырыла. Он был богат, близок к власти. Все его труды были изданы при жизни. Думал ли Садри Максуди Садри Максуди ватаны турында уйлаган микән? Ватаным, сәләтем минем, дип әйтә торган була Рудольф Нуриев. Гомеренең соңгы елларында биек биючене туган ягы аеруча нык тарта. в родные места? Для Садри Максуди Садри Максуди өчен исә ватан җиде йөзак артында кала. Гомеренең соңгы елларында ул бик тыныч һәм бик диндар булган диләр. Кем белгән, бәлки кичләрен ул диңгез ярына чыгып, диңгез дулкыннарына карап уйлангандыр. Күңеле җиде диңгез артына тарткандыр. Кая ашкынасың син? Дип сорагандыр Садри Максуди. Игә, дип җавап биргән күңеле. Игә, игә.
өйгә.